Исәнмесез, мөхтәрәм таңшар. Сез турыдан-тур эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا آنکارا، رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turchia. Esta es la voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Тюркия. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا ترکیه رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye avazı. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdje Radio Glas Türkiye. Gidan Radio Muryat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. İt Türkiye hangi radyoya? Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Türkiye dünyanın medeni mirası. Таушы дизмебезнең бүгенге чаралышында карашыбызды Төркистанның киң уфукларына юнәлтәбез. Кояш җирне әкренләп формалаштырган, төн күкне кешенең ярына диярлек бикләгән бу борынгы җирдә кеше белән тормыш арасындагы бәйләнеш гадәти тормыштан күпкә тирәнрәк мәгънәгә ия. Бу сәяхәтнең үзәгендә Шыңгыз Айтматов тора. Аның әдәбияты шәхеснең ичке дөньясын, социаль үзгәрешләрен һәм язмыш белән урнаштырган нечкә киеренкелекне берләштерә. Айтматовны уку бу хикәя артыннан барудан да күбрәк аңлата. Бу ичке сәяхәт, төрле хисләр бер үк текст эчендә янәшә йөргән тирән каршылык. Шыңгыз Айтматов 1928 елның 12 декабрендә хәзерге Кыргызстан шикләрендә урнашкан Шәкер авылында туган. Ул чакта Советлар Берлегенә бәйле булган Кыргыз үз идарәле җумһуриятенең авыл җирлегендә туган Айтматов балачагын традицион тормыш һәм авыл мәдәнияте белән сугарылган килеш үткәргән. Бу башлангыч тәҗрибәләр аның әдәбиятында кешелек, табигать һәм җәмгыять арасындагы мөнәсәбәтләрне тирәнтен өйрәнү өчен төп чыганакларның берсе булган. Ул 2008 елда Германиянең Нюрнберг шәһәрендә вафат булган. Айтматовның иң мөһим әсәрләре арасында Җәмилә, Җир ана, Хушлаш, Гөлсәри, Аккарап, ана бүренең хыяллары һәм гасыр дәвам иткән көн бар. Җәмилә мәхәббәт һәм шәхси ирекне өйрәнә. Җир ана сугышның кеше тормышына җимергеч ягынтысын сүрәтли. Хушлаш, Гөлсәри кешеләр һәм атлар арасындагы бәйләнешне сүрәтли. Аккарап бала дөньясының нечкәлеген күрсәтә. Ана бүренең хыяллары табигать һәм кешелек арасындагы киеренкелекне тикшерә.
Гасырдан узын bir көн әсәре ise, хәзерге дөнья белән традицион кыйммәтләр арасындагы каршылыкны көчле итеп сүрәтли. Бу әсәрләр Айтматовның гомум кешелек темаларына ирешүдәге әдәби осталыгын күрсәтә. Шыңгыз Айтматовның хикая дөньясында кеше һәм аның мөхите арасындагы бәйләнеш сүзләр аша түгел, тирәнрәк интуиция аша урнаштырыла. Аның текстларында табигать бер тик фон булудан туктый һәм вакыйгалар барышын билгеләүче тере җанлы элементка әйләнә. Бу галәмдә кешелек шикләнгән һәм йогынтылы зат буларак яши. Үз яшәешен саклап калырга тырышканда, бәйле булган тәртип ичендә даими рәвештә тигезлек эзли. Әмма вакыт сызыклы сызык кебек алгы бармый. Төрле шурлар һәм катламнар хикая ичендә бер-берсенә үрелеп, кешелекнең сәяхәтен билгесез, ләкин үзлексез агымга әйләндерә. Айтматов текстларында иң көчле киеренкелекләрнең берсе үзгәрүчән яшәү рәвеше һәм традицион кыйммәтләр арасындагы каршылык. Персонажлар еш кына бу ике шик арасыннан төгәл сайлау ясый алмыйлар. Бу аларны эчке керешкә китерә. Автор кешелекне камил затлар итеп түгел, аның уңай һәм тискәре яклары белән сүрәтли. Бу алым аның персонажларын абстракт фигуралардан чынбарлыкка якынрак тирәнлеккә күтәрә. Шыңгыз Айтматовның Җәмилә әсәрендә мәхәббәт иң гади һәм ирекле формада күренә. Ләкин бу хикая хисләр берлеге турында гына түгел, шәхеснең үз юлын сайлау батырлыгын да тыныгына сүрәтләгән текст. Җир ана әсәрендә исә сугышның җимергеч йогынтысы ананың ныклыгы белән бергә карала. Бу тирән өзелү фронт сызыгыннан читтәге тормышларга үтеп кереп, кешелекнең иң тирән каршылыгын һәм уртак вөҗданын ачып бирә. Ана бүренең төшләре әсәрендә табигать кешеләр контрольдә тоткан майдан буларак түгел, үз кануннары булган бәйсез берәмлек итеп күрсәтелә. Кешенең катышуы исә күп очракта шушы балансның бозылуына китерә. Табигатьтәге тигезлекне какшатучы нәтиҗә тудыра. Мәңгелек буран яисә гасырдан узын бер көн әсәре исә мифологик хикаяләрне хәзерге дөньяның технологик йөзе белән кушып, кешеләргә төп сораулар калдыра. Без нәрсәне сакладык, нәрсә югалттык, кая барабыз? Шыңгыз Айтматовның теле гади булып күренсә дә, аның көчле эчке ритмы бар. Ул күрсәтмәлек, гаҗәеп купшы хикаяләрнең кача, кеше җарына турыдан-туры кагыла торган гыйбарә тудыра. Бу гадилек табигатьнең киң һәм җанлы тасвирламалары белән берлектә текстларга тирән мәгънә бирә. Һәр җөмлә укучыны үзенең эчке дөньясына җәлеп итүче чакыруга әйләнә. Аның әсәрләрендә авырту еш күренсә дә, ул караңгы өметсезлеккә әйләнми. Югалтулар шулай ук яңадан уйлау һәм искә төшерүнең башы. Аның хикаяләрендә тынлык бушлык түгел, кешенең үз тавышы белән очрашуы. Бер яктан Айтматов әдәби шәхес кенә түгел, укучыны үз-үзен уйлануга чакыручы хикая сөйләүчедә. Токшы тезмәбезнең бүгенге чаралышын төгәлләгәндә дала җиле колакларыбызда пышылдавын әле дә дәвам итә. Кайбер тавышлар ишетелү белән генә шикләнми, алар безнең ичебездә тирән тамыры җая. Төрки дөньяның мәдәни мирасы.
Технологиялар чыннан да тормышны җиңеләйтәме, әллә ул сиздермичә генә сезне манипуляцияләүче күренмәс көчкә әйләнеп барамы? Көненә ничә тапкыр 1 минут кына дип телефоныгызга сузыласыз? Шулай итеп, технологияне син контроль итәсеңме, әллә улмы сине? Башлыйбыз. Бүген без барыбызны да борчыган тема турында фикер алышачакбыз. Бүген һәркем кесәсендә сонлы дөнья йөртә кебек, шулай бит. Һәм бу безнең тормыш агымын сизелерлек үзгәртә. Уяну белән телефоннарыбызны тикшерү, һәр буш минутта социаль медиада утыру кайвакыт күңел ачу урынына куллану циклына әйләнә. 2023 елда Авропа Берлегендә үткәрелгән тикшерүләр күрсәткәнчә, сонлы минимализм ысулын кулланган кешеләр экран каршында үткәргән вакытларын уртача 20%-ка киметә. Нәтиҗәдә психик сәламәтлектә дә, эш һәм шәхси тормыш балансында да сизелерлек яхшырулар күзәтелә. Сонлы минимализм нәрсә аңлата һәм бу чыннан да мөмкинме? ТРТ хәбәр каналы бу сорауларны клиник психолог Ирәм Акъюз Чайлак белән тикшерде. Чайлак балалар һәм уллар өчен мөһим киңәшләр бирә һәм технологияләрне тулысынча ташламыйча, баланслы куллануга юл ача. Хәзер әйдәгез бу файдалы әңгәмәгә күчик. Сонлы минимализм тормышыбызның үзәгенә технологияләрне түгел, ә үз кыйммәтләребезне куярга кирәклегенә басым ясый. Чайлак бу алымны булай сүрәтли. Сонлы минимализм кешеләрне сонлы чараларны кулланганда аңлы һәм сайлап алырга өндәүче фәлсәфә. Ул кешеләргә үзләре катнашкан сонлы чаралар һәм эшчәнлекләр өчен шикләр куярга теләгән вакыт эчендә үз өстенлекләренә игътибар итәргә өнди. Кыскасы, экраннарны тормышыбыздан тулысынча алып ташлау урынына нәрсәгә ни өчен һәм күпме вакыт каравыбызны белү мөһим. Телефоннарыбыз гел шалтырый, хәбәр килгән саен күңелдән күз төшерергә кирәк дигән уй уза. Хәтта белдерүләрне сүндерсәк тә без еш кына мин нәрсәдер күрми калдыммы дип уйлыйбыз. Шайлык сүзләренчә, бу хәл безне планлаштырмаган вакытта да экранга тарта. Даими онлайн булу басымы һәм яңалыкларны белми калудан курку сонлы җайланмаларны кабат-кабат тикшерүгә китерә. Кайбер тикшерүләр күрсәткәнчә, нәрсәне дә булса күрми калудан югары дәрәҗәдә курку кичерүче кешеләр белдерүләр сүндерелгән булса да телефоннарын шулай ук еш, хәтта тагын да ешрак тикшерә башлый. Интернетта булу басымын һәм нәрсәне дә булса кулдан ычкындыру куркуын, икенче төрле әйткәндә, фомоны көчле хис итүче кешеләр өчен үз-үзеңне көйләү һәм контрольдә тоту күнекмәләрен үстерү, шәхси ресурсларга мөрәҗәгать итү яки әгәр бу аларның тормыш эшчәнлегенә тәэсир итсә, профессиональ ярдәм эзләү нәтиҗәле булырга мөмкин. Узак вакыт экран каршында утыру физик яктан да, психик яктан да арыта. Чайлык бу бәйләнешнең балалар һәм яшүсмерләрдә аеруча ачык күренүен һәм ата-аналарның экран каршында үткәргән вакытны игътибар белән күзәтергә тиешлеген әйтә. Тикшеренүләр онлайн уеннар, телевизор һәм социаль медиа куллануның артуы һәм борчылу арасындагы бәйләнешне күрсәтте. Моннан тыш балаларда экран каршында вакыт үткәрү һәм депрессияны караган барлык тикшеренүләр диярлек мөһим элемтәләр тапты. Бу балаларда экран каршында вакыт үткәрү һәм депрессия арасындагы бәйләнешнең югарырак дәрәҗәсен күрсәтә. Шуңа күрә депрессия һәм борчылуның симптомнарын булдырмас өчен ата-аналарга балаларының экран каршындагы вакытын күзәтеп торырга киңәш ителә. Соңгы елларда сонлы детокс популяр трендка әйләнде һәм ул телефонны көннәр буе кулланмау кебек радикаль ысулларны үз иченә ала. Чайлык сүзләренчә, бу вакытлыча ял итү мөмкинлеге бирсә дә, тормышыбызның башка өлкәләрендә үзгәрешләр кертмәсәк, ул даими чишелеш булмаска мөмкин. Бу детокс ысулларын кулланып, кешеләр үзләренең сонлы гадәтләрен контрольдә тотарга, даими рәвештә онлайн булу белән бәйле психик киеренкелекне киметергә һәм технологияләр белән сәламәтрәк мөнәсәбәтләр үстерергә омтыла. Сонлы детокс вакытында социаль медиадан ял итү кешеләрдәге җитешсезлек һәм канәгатьсезлек хисләрен киметергә мөмкин. Шулай да сонлы детоксның психик халәткә, тормыштан канәгатьлеккә һәм стресска сизелерлек йогынтысы булмавы ачыкланды.
Шулай итеп, кайдан башларга? Бу мәсьәләдә гадәттә әкрен генә, ләкин ышанычлы сулу тәкъдим ителә. Сонлы минимализмның беренче адымы безгә чыннан да нинди кушымталар кирәклеген тану, кирәксез кушымталарны бетерү, белдерүләрне сүндерү һәм көннең билгеле бер сәгатьләрендә офлайн режимга күчү еш кына кичкенә, ләкин нәтиҗәле адымнар буларак тәкъдим ителә. Бу тәкъдимнәрдән тыш Ирәм Акюз Чайлак үз-үзеңне көйләү һәм контрольдә тоту күнекмәләренең мөһимлегенә дә игътибар итә. Үз-үзеңне көйләү, тынычландыру күнекмәләре мөһим. Үз-үзеңне контрольдә тоту күнекмәләрен үстерү дә файдалы булырга мөмкин. Мәсәлән, без аңлы рәвештә шөгыльләнергә теләгән эшчәнлекне сайлый алабыз һәм аңа игътибар итә алабыз. Без шулай ук кайсы эшчәнлек белән шөгыльләнмәскә карар кыла алабыз һәм моның өчен вакыт бүлеп куя алабыз. Шулай итеп, кеше үзен көчәйтә һәм санлы технологияләрне көрәшү механизмы яки качу буларак түгел, ә үз кызыксынуларына туры килә торган актив һәм аңлы эшчәнлек буларак куллана ала. Шулай итеп, без технологияне ничек контрольдә тота алабыз? Әгәр дә мин контрольдә тотаммы, технологиямә дип уйлыйсыз икән, берничә гамәли адым ясый аласыз. Телефоныңдагы кушымталарны күздән кичер. Еш кулланмаган яисә сезгә файдасы булмаган кушымталарны бетерегез. Белдерүләрне шикләгез, мөһим кушымталардан гына белдерүләр алыгыз, калганнарын тавышсызга куеп, игътибарыгызны тупларга мөмкин. Көндәлек яки атналык квоталар билгеләгез. Мәсәлән, көненә 1 сәгать социаль медиа яки атнага 1 көн офлайн кебек максатлар куегыз. Шын барлыктагы аралашуларга өстенлек бирегез. Бергә вакыт үткәрү гадәттә социаль медиа куллануны киметә. Альтернатив шөгыльләр табырга мөмкин. Спорт, музыка, кул эшләре яисә башка хоббилар телефонны кулыгызда алу ешлыгын азайта. Технологияләр безнең тормышыбызның бер өлеше, ләкин ул барысы да булырга тиеш түгел. Контрольне кире кайтару чынлыкта безнең кулда. Кичкенә аңлау мизгелләре зур үзгәрешләрнең башы булырга мөмкин. Бәлки бүген шул башлангыч көнедер, сез ничек уйлыйсыз? Мактарам тавышлар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тавышлары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән саубулашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.